Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Һәрбарчабыз да үзебезне мөселман дип йөрибез. Мин инде күпчелек татарлар турында сүз алып барам. Күп кешеләр ашлар, мәҗлесләр үткәрә, гаетләргә баралар, зиратка баралар, дога кылалар, кылдыралар. Ләкин шул ук вакытта мулла авызыннан кайвакытта билгеле бер теге рөхсәтләрне ишеткәч аптырап калалар. Мәсәлән, мәҗлескә табынга түбәтәйсез бер ир кереп утырса, тизрәк аңа түбәтәй эзлиләр. Бөтенесе дәррәү кубып, бөтен өй буенча башына түбәтәй эзлиләр. Ахыр чиктә түбәтәй булмагач, бер бүрек кидереп куялар, җәй көне. Инде мулла әйтә, Ярый, ди, түбәтәйсез дә, ди. Бөтен кеше шакката, ничек инде түбәтәйсез утырасың инде мәҗлестә, дип. Я булмаса, табынга кайвакытта тоз куерга онытып җибәрәләр. Хәзрәт инде Коръән укый, я булмаса вәгазь сөйли башлаган, бөтен кеше дикъкать белән аны тыңлый, биш-алты хатын-кыз кубып тоз эзләп йөриләр. Я булмаса, килеп кенә утырганнан соң, тастымал тарата башлыйлар, вәгазь сөйли башлагач. Ой, моңа җитмәде тастымал, менә моңа кирәк, чәнечке куерга ярамый икән, пычакларны алып куегыз, Табынны әчегез, япмагыз. Мөхтәрәм кардәшләр, динебез бик җиңел дин, әгәр дә без аны авырайтмасак. Динебездә бар эшләргә кирәкле әйберләр, ә динебездә бар эшләргә кирәк булмаган, хәтта киңәш ителмәгән, ә кайвакытта киресенчә, җиңеллек белән эшләргә кирәк булган әйберләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, Аллаһы Тәгалә рөхсәт биргән җиңеллекләрне кулланыгыз, ди. Мәсәлән, әгәр дә мөселман кешесе өйләнсә, мулла кеше өйләнсә, кайбер кеше сорап та куя, муллага өйләнергә ярый микән? Ике хатын, өч хатын ярый микән? Я булмаса, бер мөселман кешесе ауга барса, Карале, мөселманнарга ауга барырга ярый микәнни, кошларны атырга, ди. Йә булмаса, бер кеше сәфәрдә намазын кыскартып кына укыса, кайвакытта сөннәтләрен укымаса, аяк киемен салмыйча гына намаз укыса, җир өстенә намазлык җәймәсә, бөтен кеше шакката, Карале, бу бит инде болай гына укый икән, ди. Тәһарәтне дә су белән алмады икән бу, ком белән, җир белән генә алды икән, ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйткән вакытта динне җиңеләйтегез, ягъни җиңеллекләрен кулланыгыз дигәндә, менә без шушы якларына игътибар итәргә тиешбез. Ә бит гади кеше динне нишләп тотмый? Ул аны авыр ди. Иртән торырга, аяклар җуарга, киемнәрне алыштырырга, бөтен җирең пакь булырга тиеш. Мин намаз укысам инде хәсү генә алмыйм. Мин намаз укысам, тәмәкене ташларга кирәк. Мин хәзер яулык бәйләсәм, налоговыйда эшли алмыйм, я булмаса башка җирдә, дип, кеше үз-үзенә тормышны авырайта. Менә бу башларга аңа мөмкинчелек бирми. Диннегә кереп китеп башлагач, бөтенесе үз урынына баса. Әмма баштан ук динне авырайтсак, мөхтәрәм кардәшләр, бигрәк тә без моны башка кешегә әле авыр итеп күрсәтсәк, Менә бу безгә өстәмә гөнаһ кына була. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм шулай ук әйтә, Дин ул бик җиңел, ди. Әгәр дә шушы динне үзегезгә авырайтсагыз, дин сезне җиңәр, ди. Ягъни сез аны күтәреп йөри алмассыз, ди. Үти алмассыз, ди. Бу хата бар хәтта намаз укыган мөселман кешеләр арасында да. Алар да шушы динне үзләренә авырайтып, бөтен нәрсәне гөнаһ итмәкче булалар. Ә бит диндә рөхсәт ителгән әйберләр күбрәк гөнаһына караганда. Аллаһы Тәгалә бер вакытта да нәрсәнедер рөхсәт итмичә, нәрсәнедер тыймый. Аңа альтернатива булдырмыйча, Аллаһы Тәгалә гөнаһ бирми, хәрам дип әйтми. Һәрбер нәрсәнең дә үзенә алмашы бар. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, динне авыр итеп уйларга кирәкми. Авыр дип күрсәтергә дә кирәкми. Ә бәлки менә шушы хәзрәтләрнең, имамнарның, я булмаса дини белгечләрнең сүзләренә карап, җиңел-җиңел генә динне тотып карарга тырышырга кирәк. Шулай иткән очракта безгә бик күп диннең матур һәм җиңел яклары ачылыр. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.